Соңгы 2 атнада без өлкән яшьтәге кешеләрнең юл транспорт хәрәкәтләренә ешрак эләгә башлавын күрдек. Узган якшәмбедә Казанның Мамадыш трактында 73 яшьлек кеше 45 яшьлек ирне бәрдерде. 2 атна элек Лениногорский белән Азнак арасында 84 яшьлек бабай идарәткән машина каршы якка чыкты һәм Киега бәрелде. Анда гаилә була. Әнисе белән кызы үләләр, әтиләре авыр хәлдә хастаханәгә озатылды. Баулыда 65 яшьлек кеше рульдә барганда аңын югалта һәм кибеткә бәреп керә. Бу чиракта ул исән кала. Мондый хәбәрләр Самарадан да, күрше Башкортстаннан да килеп ирешә торды. Быелның 8 аенда Татарстанда 60 яшьтән өлкәннәр ясаган аварияләр һәм аларда үлүчләр саны 3-тән 1-гә арткан. Бу очраклылык кынамы, әллә инде җитди мәсьәләгә әйләнеп барамы? Бабайларга таныклык бирмәскә диючеләр хаклымы, әллә инде аны ешрак алыштырып торырга диючеләрме? Алия Хәйретдинова шушы сорауларга җавап эзләде. Менә бу авария минем шушы машина белән булды. Бу 24 мартта сәгать 7:15 минутта. Менә аннан калдым, ятины капотны поклаштырмам. Әне эшләр бетмәсә, имә түбәдә тоже мятина менә. Мартның ул көнендә 65 яшьлек Айдар Гарифуллин Биектаудан Казанга эшкә чыгып китә. 46 ел бер тапкырда аварияга эләкмәгән шофер М7 трассасында 63 яшьлек хатынны бәрдерә. Ул алган җәрәхәтләрдән һәлак була. ЮХИДИ хезмәткәрләре әйтүенчә, хатын светофорда яшел ут янганын көтмичә, юлны кисеп чыкмакчы булган. Тизлеге сәгатенә 50 чакрым гына булса да, Айдар Гарифуллин аны күрми. Мин яшәргә кинәс спокойно, скорость 50 минем. И шуннан соң бу яктан КамАЗ киләдер Казан ягыннан. И шуннан соң Марат кычыр, Айдар туктадым уже поздно. Мен шушыда как раз мин теге ул миңа капота килеп бәрелде дә сул якка. И шуннан соң лабабыга ратты түбәгә җыгылып төште. Каушадым мин дәрсән кәндә. Шул вакытта менә күрмичә калдым. Бу юл фаҗигасын әле дә тикшерәләр. Суд октябрь аенда булырга тиеш. ЮХИДИ хезмәткәрләре гаип җәяүледә дә, машина йөртүчедә дә бар ди. Соңгы 2 атнада өлкән яшьтәгеләр кеше үлеменә китергән юл хәрәкәтләренә ешрак эләгә. Казанның Мамадыш тракты бер атна элек монда кытышкыч юл фаҗигасы килеп чыга. 45 яшьлек ир-ат вафат була. Ул юлның бер ягыннан икенчесенә тиеш булмаган җирдән чыгам дигәндә, аны 73 яшьлек машина йөртүчесе бәрдергән. Монда таяк 2 яклы, гаип кемдә? Кагыйдә бузып, ярамаган җирдән юлны аркылыйм дигән җәяүледәме, яисә өлкән яшьтәге һәм туктап өлгермәгән машина йөртүчесендәме? Ел башыннан Татарстанда өлкән яшьтәге машина йөртүчеләр гаибе белән 287 юл һәлакәте теркәлгән. Аларда 23 кеше һәлак була, 360 тән җәрәхәтләре ала. Бу бик зур саннар. Дөресен әйткәндә, куәдер күреп тә бетермиләр, ишетеп тә бетермиләр, куәдер йокыга китәләр. Әлбәттә без аларны әйтмәбез йөрмәсеннәр дип. Әлбәттә докторлар, врачлар заключение бирсәләр, алар исән сау, рульдә машина йөртергә рөхсәт бирсәләр, без аларның безнең бернинди каршы килергә безнең сәбәпләребез дә юк. Яшьләр өчен дә, олылар өчен дә закон бер. Россиядә машина йөртү таныклыгын 18 яшьтән алалар. Аны 10 ел саен алыштырып торырга кирәк. Шул вакытта шоферлар медкомиссия узарга тиеш. Сәламәтлекне терапевт, күз табибы, психиатр, нарколог тикшерә. Законга каршы килеп булмый, әмма 60-тан узгач йөртүчеләрне ешрак тикшерергә кирәк ди табиблар. Все-таки именно 10 лет это очень большой срок. 10 ел ул бик күп инде. Бу вакытны киметергә кирәк. Ел саен медкомиссия узарга дигән сүз түгел, ким дигәндә 5 елга бер. Яше 60-тан уза икән, организмда таушала дигән сүз. Татарстан юлларында машиналар да тизлек тарта. Димәк, автомобиль йөртүчеләрнең дә реакциясе тиз булырга тиеш. Өлкән яшьтәге кешеләрне алсак, аларның яшәү тизлеге әкренәя. Еш кына тормозга басып өлгермиләр, руль артында йоклап китәләр, инфаркт очраклары да бар. Кыскасы, кирәкле мәгълүмат баш миенә әкрен барып җитә. Успел оценить ситуацию, то есть не прошла информация головной мозг, не успел оценить создавшуюся ситуацию и совершает ДТП, наезды и все остальное. Латвиядә машина йөртүчеләрне 60 яшьтән соң 5 елга бер, 80-ннән соң 2 елга бер тикшереп торалар. Госдума депутаты Евгений Москвичев бу атнада машина йөртү таныклыгын 20 елга бер алыштырсаң да җитә дип белдерде. Әмма бездә әлегә бу фикер белән килешүчеләр юк. Иминлек безгә, безнең юлларда ул бөтен безгә дә кирәк. Аның елын карарга кирәк, 5 елга бер мәртәбәме, 10 елга бер мәртәбәме, ләкин диспансеризация бөтенесе дә үтә. Безнең сәламәтлек саклау системасының үзенең компьютер системада карарга тиешме. Һәм менә шушы диспансеризациядә алар кемгә ярый, кемгә ярамый, ул тәкъдим итәргә тиеш. Мин уйлыйм, ул ешрак булырга тиеш. Бәлки ел саен да ул яшьтә сәламәтлек
бик тиз үзгәрергә дә мөмкин. Безнең бит инде менә бар кызганычка каршы йөрәкләре туктап, шулай юлда туктап калган кешеләрдә. Татарстанлыларның үз фикере бар. Менә иптәшем 72 елда рәхәтләнеп йөри, сәламәтлеге әйбәт, бик әйбәт җиртә машинаны. Мин аның җанында вообще уйламыйм да. Кайсы бер кеше авыру, кайсы кеше яшь вакытта да авыру була, шулай бит. Яшькә карамыйдыр ул. Бәлки 40-тан яисә 50 яшьтән өлкән кешеләргә медкомиссия үткәрергә кирәк. Белмим, бер тапкыр 3 елга булсадыр иде ул. 10 елга бер мәртәбә җитәрлек дип уйлыйм инде. Әгәр дә кеше үзен начар хис итә икән, ул табибларга бара инде. Фәрит Галиевка киләсе елга 70 тулачак, 46 ел көпчәк өстендә ди ул. Ширек гасыр инструктор булып эшли, йөзләгән машина йөртүчеләрнең устазы. Республикада уза торган автобабай конкурсларында җиңеп килә. Күрми калулар күп, пешеходларны үткәрмәүләренә телевизорда күрсәтәләр бит. Күзләре җымылып калулары бар. Бары шул инде көтәргә була икәннәрдән. Самый главный скоростный режим инде ашыкмаска. Беренче итеп, һәр кеше җаваплылык тоярга тиеш. Машина йөртәсең икән, сәламәтлегең тиешле дәрәҗәдә булсын. Табиб вазифасында икәнсең, гадел бул. Мәсәлән, тиздән Алексеевск районы профпатологын суд көтә. Ул авыру өлкән кешегә медкомиссия узарга булышкан дип шикләнелә. Нәтиҗәдә 54 яшьлек ир-ат 6 яшьлек сабыйны машинада таптап китә. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Адымнар.